Менә мондай темптагы җырлар, типтагы җырлар сезне туйдырдымы ул? Бер төрле һаман сине генә, сиңа гына дуэт булып җырлыйлар алар бик күп хәзер кем җырлаган да аңлап бетереп булмый. По какой схеме это работает? Мәсәлән, бер пар җырлады, аларның барысы да яхшы гына китте, концертлар җыя башладылар, халык җыя башладылар. Хоп, икенче пар карап тора да уйлый. Бездә хатын белән булай сможем? Сможем. Даже шул ук композиторларга, шул ук шагыйрьләргә мөрәҗәгать итәләр. Менә безгә шундый стильдәге, шундый темптагы җыр кирәк дип. Хоп, сүзләрендә артык анда аптырап торасы юк, сине генә яратам, сиңа гына каратам, синең белән генә булам и так далее, тому подобное. Костюмнарын тектереп алалар да, костюмнарын схема буенча тегелә, хатындагы күлмәгендәге төс ирендә дә булырга тиеш, или наоборот. Всё. Семейные дуэты готовы. Именно шулай китте бу штамповать итә башладылар. 1-2 буенча өстәп куясым килә. Менә дуэтлар турында булай фикер йөртү, барысында бер калыпка салу дигән сүз түгел, бөтенсе начар дигән сүз түгел. Без күрәбез, бар үз өстәләрендә эшли торган дуэтлар, парлар, репертуарлары өстендә эшләр һәм алар чынлап та популяр.